Здесь у меня была кухня, мебель, телевизор. Как видите, ничего не осталось. Надежда мында келгәч хәзер дә сискәнеп китә. Янгын куркыныч төш сыман һәр чак күз алдында ди. Фаҗига 16 майда кичке сәгать 8-дән соң килеп чыккан. Күршеләрнең ут белән саксыз эш итү аркасында. Услышала крик на улице, дикий. Кычкырышкан тавышлар ишетеп урамга чыктым. Анда күршеләрнең өй яна иде. Мин тизрәк балаларны алып чыктым. Икенче тапкыр кирип документларны алдым. Башка кире алмадым. Янгын ишекне камап алган иде. Истебездә ни бар, шуның белән калдык. Карактан кала, уттан калмый дигән сүзләр нәкъ менә шунда күренеп тора инде. Хәзерге вакытта йорт хәрабәләр хәлендә. Ярый әлеге фаҗигадан үзләре исән-сау чыгып кутыла алган. Хәзерге вакытта Надежданың менә шу сарае һәм әлеге бакчасы гына калган. Надежда 3 баласын үзегенә үстерә, иреннән аерылган. Әлеге ханым шушы авыл мәктәбендә техник хезмәткәр булып эшли. Янгыннан соң балалары белән әнисендә яшәп тора. Тик анда урын аз, йорт нибары 26 квадрат метрлы гына. Балалары үз өйләрен сагына. Аларга 5, 9 һәм 16 яшь. 5 яшьлек Семен янган уенчыкларын кызганып һаман елый. Нам привезли игрушки всякие, лего, машинки. По дому скучаешь? Да, очень сильно. Бу гаиләгә ярдәм итәргә Бердәм Россия партиясенең Мамадыштагы бүлеге алынган. Булышлык күрсәтүне сорап төрле оешмаларга һәм кешеләргә мөрәҗәгать иткәннәр. Социаль селтәрдә игъланнар урнаштырганнар. Районның депутатлары һәм бүтән кешеләр соцсетька салганнан соң аңа материал булышу булды, но йорт алырлык мөмкин җыелмады инде. Шәмиевләр гаиләсенә Мамадышта бер йортны арендага алырга тәкъдим иткәннәр, тик аларның моңа акчасы юк, туган авылларыннан да китәселәре килмәй. Район оказывает по мере возможностей. Районның социаль ярдәм бүлегенә бу гаилә өчен киемнәр алып киләләр, башка кирәк яракта китерелә, тик гаиләгә торак алу өчен матди ярдәм кирәк. Пятилетка совхозында 1 миллион 100 мең сумга бөтен уңайлыклары булган 3 бүлмәле фатир бар. Шәмиевләр шуны сатып алырга тели. Мәрхәмәтле кешеләр ярдәменә өметләнәләр. Здесь моя родина, я здесь выросла, и работа у меня здесь. Хотелось бы здесь остаться. Поэтому нужна помощь. 200 мең сум тирәсе акча җыелган инде. Шәмиевләргә матди ярдәм күрсәтергә теләүчеләр акчаны экранда күрсәтелгән реквизитлар буенча җибәрә ала. Яхшылык җирдә ятмый диләр бит. Мамадыш районыннан Илдар Сафиуллин, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.